кирәк кызны карату өчен. Мәхәббәттән ике яктан янып, җаваплы булсын өчен. Кыз күңелен әсир итә өчен ни кирәк? Бүген нинди курс белән сатыла мәхәббәт, мәхәббәт. Чын ярату йөрәкләргә ишелә көтмәгәндә. Сөю акчага сатылмый, мәхәббәткә юк бәя. Киләчәктә сөярмен дисә ул, җитди алмас сүзләр. Ялган хисләр тула вәгъдәләрнең бәяләре бер тиен. Кайда хисләр өчен җавап бирми ул киләчәк. Чын булса бурычка була алмый ул мәхәббәт, мәхәббәт. Чын ярату йөрәкләргә ишелә көтмәгәндә. Сөю акчага сатылмый, мәхәббәткә юк бәя. Кайда хисләр өчен җавап бирми ул киләчәк. Чын булса бурычка була алмый ул мәхәббәт, мәхәббәт. Чын ярату йөрәкләргә ишелә көтмәгәндә. Сөю акчага сатылмый, мәхәббәткә юк бәя. Чын ярату йөрәкләргә ишелә көтмәгәндә. Сөю акчага сатылмый, мәхәббәткә юк бәя. Роберт Ямгуров! Ямгуров Роберт!